Социаль хезмәтләр алуга гариза бирү өчен өйдән чыгып йөрүсе дә юк. Моның өчен өйдә интернетка чыгу мөмкинлеге булган компьютерың булуына кирәк. Иң мөһиме булай эшләү вакытны яңа калдыра. Хәзер балалар бакчасына ата-аналар түләвенә компенсация, балага айлык түләү, юлга һәм даруга субсидия ташлама билгеләү, пенсионерлар һәм күп балалы гаиләләргә торак коммуналь хезмәтләргә түләүләргә субсидия билгеләү өчен гаризаны Татарстан Республикасы дәүләт порталы һәм муниципаль хезмәтләр аша биреп була. В настоящее время Бүгенге көндә тагын 2 хезмәткә гаризаны электрон формада биреп була. Алар беренче бала туу белән бәйле айлык түләү алуга һәм торак коммуналь хезмәтләргә түләүләр өчен субсидия билгеләүгә гаризалар. Социаль яклау органнарына мөрәҗәгать итмичә генә гариза бирү өчен аутентификацияләүнең бердәм мәгълүмати системасына ИСИА теркәлү кирәк. Моның өчен интернетка чыгу мөмкинлеге булган компьютер яисә смартфонның булу зарур ди Анна Алчина. Гариза бирү өчен порталга кирип түбәндәгеләрне үтәргә кирәк. входим на портал Госуслуг Татарстана. Электрон формада хезмәт, социаль яклау, пособие, субсидия, компенсация алу өчен гариза бирү, алга таба хезмәтләр буенча вкладка сайларга һәм электрон гариза тутырырга. Тагын шунысын да әйтим, гаризаны электрон формада өйдә бирә алмаучылар безгә алдан язылып килә ала. Урыннарда белгечләр гаризаны ничек итеп бирү буенча ярдәм киңәшләрен бирә ди Анна Алчина. Сораулар туганда консультация алу өчен социаль яклау органнарына 71046 35719 телефоннары аша шалтатырга була. Резина Кашапова, Илюй Казамарова, Татарстан хәбәрләре.